İsәнмесез, мөхтәрәм кунакларыбыз, хөрмәтле телевизор караучы тамашачылар. Тірлікшілік ауыл хуҗалыгының яшәү рәвеше. Мал туар үрчетү бик тә четерекле һәм мәшәкатьле өлкә. Аның барлык нечкәлекләрен дә белеп эшетмәсәң, иттә, сөттә, хәтта бузау да булмый. Бүген башваткыч тапшыруында кунакта Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгының элита баш нәсел хуҗалыгы коллективы. Беренче кунагыбыз җитештерү бүлеге җитәкчесе Әнәс Сәләхетдинов. Икенче катнашучыбыз сөт сыйфатын тикшерү лабораториясы мөдире Гөлнара Исламова. Һәм инде өченче уенчыбыз терлекче оператор Илнар Сафин. Хөрмәтле уенчыларыбыз, башваткыч уенын башлап җибәргәнче, әлбәттә иннаның кагыйдәләре белән танышып китәргә кирәк булачак. Менә шушы экранга килеп чыгачак безнең шакмаклар. Шакмакларга 20 сорауның җавабы яшерелгән. Әлбәттә инде сорау миннән, җавабы сездән булачак. Шунысын әйтеп китәргә кирәк. Башваткыч тапшыруы шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенга килгән һәрбер уенчы бик тә матур, затлы бүләкләр белән кайтып китә дигән сүз. Бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, мөхтәрәм уенчылар, башваткыч уенында гадәттә бер авыр сорауда кулланыла. Авыр сорауга җавап тапкан уенчыбыз 2 балл иясе булачак. Уеныбызның иң азагында иң күп балл җыйган уенчы башваткыч уенының җиңүчесе булып таныла. Һәм инде башваткыч уенының кагыйдәләре буенча җиңүчегә супер уен тәкъдим ителәчәк. Супер уенда әгәр дә сез катнашып мин биргән супер сорауга супер иттереп җавап яңгыратасыз икән, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобиль дә элитага таба кайтып китәчәк. Уеныбызны башлап җибәрәбез. Беренче сорауны яңгыратам. Сулдан уңга 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Синонимы кирәк бу сүзнең? Нәсел. Тагын ничек әйтеп була? Нәселле үгез дибез. Саф татарча шундый матур сүз. Әнәс? Токым. Җавап дөрес, әлбәттә, бер балны тапшырабыз үзегезгә. Токым, нәсел дигән сүз чыккач инде селекция турында сөйләшәбез. Үсемлекләрнең яңа сортларын, нәселле терлек токымнарын чыгару ысулларын өйрәнә торган фән икәнен мин инде аны әйтмәсәм дә сез белеп торасыз. Гомумән менә бу эш Татарстанда ничегрәк куелган, ничегрәк курылган? Бүгенге көндә күбесенчә Галштин токымнары, чит илдән айтканнары да бар, Америкадан ит токымы үзләре бар. Сөт токымларына инде безнең кирәк Галштин пародасы дип әйтик. Үзебездә безнең Татарстанда чыккан Халмагур пародалар да бар. Шулай ук аларга да сорау күбесенчә була. Менә үзегез гомумән бу өлкәгә ничегрәк килеп эләктегез, Әнәс? Авыл җирендә үскәнлектән, кичкенәдән шул хайваннар янында инде. Мал туар янында. Мал туар янында идек. Үзегез кайсы яктан? Үзем мин Балтач районы Борнак авылыннан. Шулай ук мин укыра бар вакыт җитте бит инде, менә 11-не бетердем. Югары белем аларга вакыт җитте. Мин беләдер, безнең авылдан чыккан шундый данлыклы кешеләр бар иде. Марат Готович Ахметов. Шуңа күрә инде. Фатих Сабановичлар, менә шулар, шуңа күрә шул моментта шуларны уйлап, шуңа китергә булганмындыр дип уйлыйм инде. Шушы район кешеләренә кызыгып, шундый дәрәҗәләргә җиткән кешеләргә кызыгып, шундый дәрәҗәләргә җитәсе килә дип әйтәм инде үземнең дә. Шулай дип уйлап йөрим. Шуңа башлап җибәрдегез. Шуңа башлап җибәрдек инде, дөресен әйткәндә. Ярар, бик яхшы. Танышуыбызны дәвам итик әле. Ярар, шулай булсын, Гөлнара. Сез кайчаклардан? Мин Биктау районы Татарайшысы авылында тудым. Хәзерге көндә мин Биктауда яшим. Мәктәпне бетерешкә мин Казан ветеринар дәүләт академиясенә укырга кирдем. Һәм аны бетерешкә шушы оешмага килдем. Шушы сөт сыйфаты тикшерү лабораториясенә. Һәм менә бүгенге көнгә хәтле 17 ел инде шул лабораториядә эшлим. Ярар, бик тә яхшы. Илнар, сезгә дә тукталып битик. Мин үзем Теләче районы Тиләҗе авылыннан. Бүгенге көндә Биктауда эшләп, Биктауда торып ятам. Шушы авыл хуҗалыгына килүемнең сәбәбе инде мәктәптән бетерүгә колхоз эшенә төштем. Кичкенәдән шул маллар янында булу җәлеп иткәндер. Инде эшкә ярый башлагач, әтиләр дә малларны күбрәк асрый башлады. 11 шәр үгез, 2 шәр ат тотайык.
Hazırgısı günde de etiler 2 sıyır, 5-6 ögüz asırılar. Subhanallah. Mene şuşunun çoklu mal tordan bir de koşasın kelmedi mi 11 ögüz bir kubiş ol. Koşası kelgen bolsa indi şuşunday ülkege jeli bitmez. İtmegen buları ya. Bek kızıgıp işe berdik. Hem bugün de şuşu yönelişte. Bugün de şuşu yönelişte işleyim. Yarar, jigitler kızlar, bir yönelişini soylagansız iken, şuşu yönelişte alga tabada işlerge, alga tabada motor oңышlarga erişerge nasip bulsun üzігізге. Kişirattағы сұрау 3-тен асқа. Бірінші сан 4 harften тұрған сөз. Бірлешкен hayvanlar türkümü. Күту. Kütü деп атала ол, әлбәттә дұрыс. Тұқымлардан сүйешкенде, түрлісінен сүйештік бетінде, ит тұқымы, сүт тұқымы деп еме. Ишіткен бар шундай сөз, теге ит тұқымына, теге ит үшін үршіткен мал туарны күтуге ертмеске деген шундайрақ сөзлерді дұрыс мол, дұрыссүкке тұру келемі, бірер миф қынамысың ол? Дұрыссүкке тұру келемі. Сафхавада ертірге керек бетінде жоқ. Сафхавада керек ан сөзде жоқ. Шушылық құяш уақытларында аларны ертірге керек, алар витаминдарын алалар, шул құяштан да витаминын алалар. Бүгінгі күнде бізде міне ит тұқымлары да бар деп айтып кеттім етіңіз. Ит тұқымларда біз шулық қыш күнінде құяшлама тұр күндерде шығарға тырышабыз инде өзлерінің қар бірсінің кардылары бар, айырым. Шонда шығарабыз инде. Демек бары бұрда теге Сафхавада бұлырға тегішлер. Күнге 3 сағат. Өз сағатлары бар. Bu жай күні де шулай ма? Мына қыш күні құяшы жоқ бетінде аның қыш күні де. Жай күні біздің көбісінше өзлер урамда. Біздің определенный күнлері бар өзлерінің. Алар атна сайын өзлерінің күнлері бар. Ұрлағаларға кірелер. Ұрлап берге инде дүрсірегі. Ол өзлер кештен біздің қалдыралы тұрақта. Қалғаны өзлер инде біздің тұра инде урамда. Анда шунда оғашытабы, шунда оғысуын жүрті біздер. Демек, қыш күні де бұл үш башқарла деп етірек ерайында. Кімдер білмей біліп қалсынlar, демек, Сафхавада ерінің кішілер үшін гіне түгіл, қатта малты бар, хайванлар үшін де файдасы бик зор, бұй біріншілер керек. Hayvanlar indalar Сафхаваны яраталар. Кішілер кебі өгейме? Uramda kardıdan әлі кірәсілері де келмей, қойсы бірлерінің. Мына сізге бәләкейден үзім тәрбилеп өстірген мифны рәсімін алып келдім. Мен ойлағаным, мен айтам, шушы мифны сізге алып келдім деп айтам әлі деп тұрадыр дейм. Фотосын ғана екен. Янына барым әлі, міне яқынырақ барып қарайсы келе шуны. Қарашыл шақлы, сөбіханалла, көстемәсін, бек мотор болып өскен бейт әлі бұл. Мына өзің фотоға түшіріп алдың да енді. Біздің башватқыш тапшырына түрге әліп қойырға деп келдің. Яра біз ана қабыл етіп алабыз, аның мына әтіге yazған бет әлі туған елі, күніне шақлы yazылған малай. Нәрселер ішлегені, нәрселер ішті білмегені қадар yazылған. Бүләк етіп тапшырғаш, біз ана қабыл етіп алдық. Илнар қам, мына шушы бүләкке бір балыны тапшырып өтек әлі өзіңе. Қарайлы, бір күштен әшкерге тұп қалғаш, сіздің күштен әшкербені танышып өтек әлі, қыздар егетлер. Мұнда біздің ұйышманың исімі білен yazılған сауытларыбыз, шулай Биктауда жетіштіре тұрған конфетларыбыз, сізге кішкенегіне күштенеш. Тәмләп шей ішірге яратабыз енді біз әлбәтті, тәмлі үшкілер біліп. Шоңа көре, мұның үшінде сізге бір балын тапшырабыз. Біздің поварыбыз пішірді тортыны, сізге күштенештірі жіберге. Мен шой біздің логотиплар түшірілген шықырлардан шушы тортлар білән чейсіз. Әлбәтті. Мұны енді үшуін ішәбіз. Әлі мәне мұнда недедір бір кішкінагіна президенті да бар. Мен көріп тұрам енді тіге. Ниша қолақ торт қапқаныңны, ниша шашқы шей ішкенің yazып бар. Асындасым бар. Яра, барысында барлық матур күштенешлеріне де башватқыш тапшыруы қабыл етіп ала, һәм әйткенімше, һәмме баршағызға да бір шәр бал тапшыра. Сулдан оңға барабыз. 6-шы сан 5 harften тұрған сөз. Мына теге мен әйткен ауыр сұрауға келіп жеттік біз. Жігітлер, қыздар, шуңа көре иқтибарлы болыңыз. Бұл сұрауға жауапны білген ойыншы 2 бал иесі болашақ. Конус сыман итеп үйілген пішен кибәні. Әнәс. 1. Іскер тұру келмей. Түгіл шол. Кибән. Қарагіл тұр келешек келі ме харфлері бойынша, ләкин бұл шырақта да дұрыс түгіл. Баулап жібересің бит әлі.
Әнәс әллә әйтеп карыйсың? Бугыл әлбәттә, 2 балл үзегезгә тапшырыла. Башваттыш уенына килүгез юкка гына түгел, бер белмәгән сүзләрне дә бу тапшыруда белеп китүчеләр бар. Карагыз әле менә бугыл, пишән, кибән сүзләрен мин юкка гына инде атамадым шушы мизгелдә. Мал-туарны ашату процедурасы гел үзенчәлекледер инде ул. Без инде авыл җирендә малайлар күнеккән бит. Пишәнен саласың да, onun сибәсең да, суын саласың да, шуның белән шул булды шикелле. Аның бит менә теге үзенә күрә барыбер да бер рационы бар. Теге туйганчы ашатуда кирәк түгелдер бәлки мал-туарны. Без инде үгезләргә көндәлек рационда он каралган. Пишән и үгезләргә көнгә 4 күкәй йомырка ашатыла. Тавык йомыркасымы? Тавык йомыркасы. Аны кабыгыннан аралап, шикие үгезләргә фураж. Тота кабыгыннан аралап шикие. Бу пишкән күкәй түгел. Моны инде аңлады шулда. Шикие онга салып бирәбез. Галәмәт, карасен ана. Бу рацион менә ел дәвамында шулай дәвам итәме, яки ул ел фасылына бәйлеме беренче? Сезонында шулай була безнең бирәбез кишер. Кишер ашатасыз. Кыш көне булган ул күбесенчә. Аның ни файдасы бар менә кишер ашатуның? Кишер каротин бирә, безнең сыйфат, орлыкның сыйфатына йогынты ясый. Мин моны әле бердә белмидерим, кайтып әтигә сөйләргә кирәк әле. Тавык йомыркалары күбәеп китә бездә вакыт-вакыт. Шуңа күрә үгезгә ашат диярмен. Рәхәтләнсен ашап. Бездә шулай ук бүгенге көндә эшләп килә яңа узган елдан яңа лаборатория ачылды. Ул малга бирә торган азыкның сыйфатын тикшерү лабораториясы. Так. Шулай ук без үзебезнең үгезләргә дә шушы лаборатория аша үткәреп рационнар төзибез, ашауның сыйфатын тикшерәбез. Шулай бүгенге көндә без колхозларга, башка хуҗалыкларга, райондагы хуҗалыкларга хезмәт күрсәтәбез. Бу рацион төзеп җибәрәсез инде. Рацион төзеп җибәрәбез, алардан үзебез барып та алабыз, аларның сыйфатын тикшерәбез үзебездә. Һәм бу азыктан нинди кирәкле элементлар җитми, шуларны әйтәбез. Шулай алып киләләр безгә фураж. Аларны да тикшерәбез. Аларның сыйфатын тикшерәбез. Нәрсә җитмәгәнен шулай рационнар төзеп җибәрәбез бүгенге көндә. Димәк инде мал-туарның иминлеге аның менә алдындагы, каршындагы улагында булып чыга инде. Аның азык төлегендә, ашавында. Шуңа күрә мал-туарлар исән булсын, сезнең эшләр гөрләп торсын. Шираттагы сорау үстән аска 4нче сан 4 хәрефтән торган сүз. 2021 елның символы Гөлнара һәм җавап үгез әлбәттә. Үгез үз урынына кирәк инде, димә. Монда бит әле менә ясалма орлыкландыру дигән әйбер бар. Нәрсәсе белән отышлы ул, нәрсәсе белән аерылау ул. Үзенә сорау бит инде ул безнең күп чыгымнар таләп итә. Шулай ук ясалма орлыкландыруның шул ягы бар. Без ясалма орлыкны алгач, без үзебез даими тикшертеп торабыз аны республика дәүләт ветеринария лабораториясендә. Ул бит инде үгезне тикшереп булмый. Ә монда уже орлыкны алып, һәм шулай ук без кулланабыз заманча сыйыкчалар. Орлыкка кушырга. Шуңа күрә мин үземчә уйлыйм, орлык белән йөгертү күпкә файдалырак була һәм сәламәтлек ягыннан да хайваннарга әйбәтрәк. Сәламәтлек ягыннан да, файдасы ягыннан да шулай. Ул үгезне күп масырга кирәк бит әле. Безнең шулай бүгенге көндә үзебезнең лаборатория эшләп килә. Орлыкны алу, аның сыйфатын тикшерү. Заманча җиһазландырган лабораториябез бар. Шулай ук үзебездә үк безнең лабораториябез бар. Орлыкны туңдыру. Аны туңдырганда үзенең үзенчәлекләре бар. Үзенең программасы бар. Программа буенча туңдыра. Егетләрнең әйтүенчә, үгез асрау әллә ни файдалы түгел ди. Шуңа күрә белми әйтми торганнардыр инде. Белеп куллансыннар, белеп эшләсеннәр, ә без белеп торыйк. Үстән аска 2нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Сыерның ашказаны ничә камерадан тора, җегетләр? Илнар, белсәң, син беләсең инде, менә әйтеп җибәр. 4 камерадан тора, җавабы дөрес әлбәттә, бер бал үзеңә.
мал туар бит инде ул гел дә ашап күшәп тора. Артыкка китсә, теге күбенеп тә китәдиләр бит әле. Менә андый очракта нәрсәләр эшләтеп бетерергә бу мал туарны, ничек контрольләп бетерергә бу мизгелләрне һәм кемнәргә мөрәҗәгать итәргә? İşte андай хәлләр булганы юк. Безнең бит врачларыбыз бик оста. Әгәр дә инде хуҗалыкларда булса, ветеринарларны чакырырга кирәк. Хуҗалыкта төрле хәлләр була, үз дарулары бар бирә торган. Бездә үз эшенең осталары эшли. Бездә күп мөрәҗәгать итәләр инде үзенчә. Бездә баш зоотехникыбыз бар, Фәнил абый. Аңа бик күп сәлам әйтәм. Һәм дә ки безнең врачыбыз бар, кызыбыз Екатеринага бик күп сәлам. Барлык сәламнәрне, барлык белгечләргә, сезнең хезмәткәрләргә башваткыч тапшырудан юллап калабыз. Сулдан оңга 5-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Элек шулай дип атаганнар менә. Сыерны менә бу сүздә атап йөрткәннәр. Тагын бер атамасы бар аның. Бу атама мәгърифәтче Галим Каюм Насри хезмәтләрендә дә очрый. Әнәс? Сыгыр. Сыгыр әлбәттә. Җавап дөрес, бу балны тапшырабыз сезгә. Иң күп сөт бирә торган тукым нинди тукым ул? Сыер темасына кирип киткәч инде, һәм гомумән хуҗалыклар кайсы тукымны сайларга тырышалар? Иң күп сөт бирә торган тукымнарга инде керә безнең Галштин пародасы. Ничә литр сөт бирә инде ул менә тәүлегенә? Якынча бу тукымның сыерлары бирә инде 40, 50, 60 литр сөткә хәтлек. Сөт тукымы, сөт бирәдиләр бит инде. Майлылыклары ничек? Аларны ничек тикшерәләр? Гомумән сездә аларның лабораториялары бармы? Гөлнара ханым, бу турыда сез күбрәк беләсездер инде. Әйе, безнең сөт сыйфат тикшерү лабораториясе 11 күрсәткеч буенча анализлауның заманча югары җитештерүчән комбифоз системасы белән җиһазландырылган. Иң мөһимнәре булып алар арасында сөт һәм аксым күләме, соматик күзәнәкләр, кыры матдәләр, кетон матдәләре тора, мочевина, шикәр һәм башкалар. Безгә ай сайын менә нәсел хуҗалыклары, Саба, Әтнә, Арча районнар белән эшлибез. Алар безгә сөт китерәләр. Шулай ук ерак урнашкан районнарда безгә китерәләр. Түбән Кама, Азнакай, Ютазы районнары. Шулай ук безгә сөт китерәләр. Шактый районнар белән хезмәттәшлек итәсез, димәк, шулай бит инде. Бүген ярар, шушы сөтнең сыйфаты алга табада яхшы булсын инде. Без бит инде гадәти кулланучылар үзебездә җитештерелгән тәмле, яхшы продукцияны сезгә контрольләп торырга булсын, безгә кабул итеп торырга булсын инде. Гөлнара ханым, карагыз әле, менә сез инде әллә нинди сүзләр әйтеп сөйләштегез, инде гомумән мин бер дә ишетелмәгән име. Сез бу эш белән генә шөгыльләнмисез бит, барыбер буш вакытлар туып тора шулай бит. Буш вакытта гел шушы таблицалар карап, гел шушыны тикшереп, монсын карап, монсын тикшереп кенә утырмыйсыз бит инде. Барыбер да теге күңел халәте бераз гына ял итәргә сораган мизгелләрдә нәрсәләр белән шөгыльләнәсез гомумән үзегез? Җырлап, биеп җибәрә торгансыздыр инде барыбер да. Җырлар тыңларга яратам. Тыңларга яратасыз. Үзегез җырларга бер дә яратмыйсызмы? Җырлаган була иде шунда. Чәчәкләр үстерергә яратам. Тәмле ризыклар пешерергә яратам. Яхшы. Бүген әйдә сез җырлаганны без тыңлыйк әле мөмкин булса. Буламы шундый галәмәт? Булыр. Булыр әлбәттә. Шуңа күрә сезне мәйданыбызга чакырып алабыз. Бер җыр тыңлабыз әле. Kileler
айларда. Сағышым тарала, хисләрім яңара, өзің хәзір қайларда. Өзің хәзір қайларда. Менә шушы матур җыр өчен Гөлнара ханымга бер балны тапшырабыз да инде. Бер бал сезгә, Гөлнара ханым. Алга таба дәвам итәбез. Сулдан уңга 11-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Мал туар йорты. Әнәс. 1 2 Абзар. 3 Абзар, әлбәттә дөрес. Бу балны тапшырабыз сезгә. Аны юкка гына әйтмиләр, инде җылы абзарың булмаса, мал туарны асрауның бер файдасы да юк дип, бигрәк тә бит инде кыш көннәрендә җил дә ярамый, яңгыр да ярамый, үзенә күрә шулай бит инеме? Менә нинди авыруларга тиз бирешәләр. Маллар авыртмас өчен ай сайын дезинфекциялар ясалып тора. Абзарларда. Абзарларда. Без инде менә үгезләрне атна сайын орлык алырга кертәбез. Аларны инде шул атнага бер тапкыр мойка ярдәмендә bir аралыкка кертеп, үзе ясалган инде, шул аралыкка кертеп юабыз. Үзенең инде аның махсус сабыннары, шампуннары бар. Атнага бер тапкыр үгезләрне юып торабыз. Шулай үз вакытында без вакцинациялар ясыйбыз. Төрле авыртуларга каршы витаминизациялар ясыйбыз. Витаминнар кадыйбыз, витамин әйтеп үткәнемчә инде җәй көннәрендә алар күбесенчә урамда торса, кояштан витамин алса, кыш көннәрендә инде яз көндә, особенно язлы, көзле витаминнар кадала инде үзләргә. Әйе. Теге үзеңне ничек иттереп тәрбияләп торасың, мал туарны да шулай итеп тәрбияләп торырга кирәк. Шул очракта гына мал туар сау сәламәт була, аның нәтиҗәсе дә яхшы була. Шулай бит. Үстән аска 7-нче сан 3 хәрефтән торган сүз, мәкалдәге төшеп калган сүзне табарга кирәк. Фермаңда нәрсәң булса эшең җайлы булыр диләр. Мал. Илнар, мал әлбәттә. Бу балны сезгә тапшырыйк. Малы булса, ите дә була инде, сөте дә була инде, акчасы да була инде, шулай бит име. Менә шиткә китеп барасына, барыбер да буш вакытлар турында сөйләшүне башлап җибәргән Гөлнар ханым сездән. Җегетләр, сез нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Мин атна ахырларына авылга кайтканда инде авылда үзебезнең хоккей командасы бар. Шул хоккей командасында хоккей уйныйбыз. Төрле районнарга барып, авылларга, төрле чараларда катнашабыз. Инде Бейектауда эштән соң буш вакыт булганда спортзалга йөрим. Бәләкәйдә мәктәптә укыганда көрәш белән шөгыльләнеп алдым. Хәзер инде үзем өчен булса да спортзалга йөргәлим. Сабан туйлары өчен булса да көрәшергә әзрәк тренировкалар үткәрәм. Ничек иттереп баңа вакытны җиткереп буласың? Менә эштән соң бушап буламы соң шулай вакыт җитәме? Барысына да. Вакытны дөрес бүлсәң, җитә. Дөрес куллансаң, ярар, яхшы Илнар. Әнәс, сез ничегрәк? Шулай кыш көннәрендә үзебезнең Борнак авылында бузыбыз бар. Шунда хоккей уйныйбыз. Булай кыш көннәрендә күбесенчә бассейннарга йөргәлим. Сәламәттән дә сәламәт акыл дип юкка гына әйтмәгәннәр. Сулдан уңга 13-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Фатих Хөсни хикәясе. Ярдәмгә киләм. Ике күрше нәрсә өчендер сүзгә киләләр. Берсенең бакчасында тишелеп чыгып, икенчесенең бакчасына үрмәләгән нәрсәдер өчен сүзгә керәләр Әнәс. Кабак. Кабак өчен әлбәттә. Җавап дөрес. Бакчада бүтән яшелчәне үз урынында файдалансан, кичерендә кабагында ашатсан, шул рационга кертеп җибәрсән, файдасы бар инде аның. Файдасы бар. Һәрберсенең үзенең файдасы бар. Шуңа күрә чамасын гына белеп кулланыгыз. Үстән аска 8-нче сан 8 хәрефтән торган сүз. Бу искергән сүз, хәзер бик кулланылмый, ләкин
ишеткәнегез булгандыр дип уйлыйм үземчә, китапларда да бу сүзнең кулланганнарын күргәнем бар, үзем укыганым бар. Мал караучы. Бер сүз белән генә атала ул. Әйтәләр бит инде, малны караучы, малны багучы. Менә бөтенесе шушыңа кергән инде. Тирлекче оператор дигән сүз инде. Әнәс әйтеп кара әле. Мал багар түгелме? Мал багар түгелме дип миннән сорама, бал багар бу дип җавап бир һәм җавап бир. Берсеннән икенчесен әзрәк аерып та битергә кирәк бит инде малны. Аның үзенә күрә исемнәре дә бардыр инде, шулай бит. Һәр үгезнең үз исеме бар. Так. Мәсәлән, инде Амадор, Верх, Ушастик. Һәр үгезнең инде үз карточкасы бар. Ул карточкага инде үгезнең кайсы яктан кайтканы, елы, нинди тукымнан икәне, елы, туган көне язылган. Һәр үгезнең инде үз холкы бар. Так. Кайсы берләре инде усал була, аларга инде артык кычкырганны яратмыйлар. Һәр берсенә үзенең җайы белән эндәшергә тырышабыз. Үзеңнең теге үз иткән тукымлы тирлегең бармы менә? Бар инде. Так. Менә без Саба районыннан әле генә теге елны яшүгез алып кайттык. Ул нинди тукымлы? Имбирион дип йөртелә. Имбирион. Исеме ничек? Барыс. Барс. О, менә бит. Ул бик тыйнак. Тыйнак. Моны, наверное, барып күрергә кирәктер миңа. Үз күзләрем белән барып, абзарга кирип бер сыпырып карыйс килә менә шайтырып барысны. Мөмкин булыр микән шул эш, юкмы? Рафил, гафу итегез. Сезне чакырыйк. Чакырсак та сезне ул зонага кертә алмыйбыз. Нишләп алай? Безнең ул зона атала зона А дип. Ул зонага безнең керә эшчеләр генә. Үзләрне караучылар, орлык алучылар, һәрбер кешене кертеп булмый инде. Инфекциялар алып кергән можем. Ул ягы да бар. Килеп читтән генә карап, яки менә шушылай фотосурәтеннән генә карап торырга кала инде безгә. Шулай бит. Ярар, үзегез генә сокланыгыз, үзегезнеке генә булсын, иң мөһиме исән сау булсыннар алар. Иң мөһиме файда китерсеннәр. Кызлар, җегетләр, менә экскурсияга барам дип кенә торганда башваткычның яртысын чишеп бетергәне билгеле булды бит әле. Шуңа күрә бераз гына тукталыш ясап, кайсы уенчының күпме бал җыганын игълан итеп китсәк, дөресрәк булыр минемчә. Шәр бал иясе Илнар Сафин белән Гөлнара Исламовлар. Һәм әлегә 9 бал иясе Әнәс Сәләхетдинов. Мөхтәрәм тамашачылар, бүген бездә кунакта Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгының элите баш нәсел хуҗалыгының генераль директоры Фәннур Рәфкать улы Зарипов. Рәхим итегез мәйданыбызга. Безнең оешма бу тирлекчелекнең тагында тармагы генетика эшендә 1977 елдан берле үзенең эшчәнлеген алып бара. Соңгы елларда әлбәттә бик күп яңалыклар, яңа лабораториялар, яңа төр хезмәтләр күрсәтәбез. Авыл хуҗалыгы, тирлекчелек белән шөгыльләнгән хуҗалыкларга, фермерларга һәрберсенә бу бүгенге көндә әлбәттә алар өчен бик зур ярдәм дип саныйбыз. Яңа лабораториялар һичшиксез бүгенге дөнья күләм инновацион шишелешләргә нигезләнеп эшләнә. Шул ук сөт тикшерү лабораториясы 11 күрсәткеч буенча. Аларның берничәсе 3 күрсәткече селекцион күрсәткеч булса, калганнары хайваннарның, сыерларның, терлекләрнең süt аркылы гына бүгенге көндә тазалыкларын, яшәешләрен күрсәтә торган күрсәткечләр дип әйтергә кирәк инде. Аларга нигезләнеп, сыерның ничек ашаганын, ашавында нинди матдәләр, нинди элементлар җитмәгәнен карап, икенче лаборатория, алар азыкның сыйфатын тикшерә торган лабораториялар, анда карап, һәрберсенә хуҗалыкның аерым чыгып, рацион төзеп, шулай ук ул күрсәткечләрне балансларга ярдәм итәбез. Иң мөһиме безнең эшнең күрсәткече инде югары генетикалы үгезләр белән эшләү. Алар бүгенге көндә безнең оешмада Америкадан, Европадан кайткан үгезләр бар. Шулай ук Россия регионнарыннан, Ленинградтан, шулай ук үзебезнең Татарстанда
үршіткен құжалықлардан сатып алынған өгізлер бар. Алардың әрбірсінің бүгінгі біздің банкте бір тәбізеңде банкта генетик материал сақлана, шулай құжалықларға біз аларны әрбірсіне жеткіреміз. Коллективі біз бик тату, шулай ешлер де бик көп келе ішке. Бүгінде міне ешлер қатнаша, алар әрбірсі түрлі іштәшілер, шоңа да қарамастан бүгінкінде башватқыш тапшыруында өзлерін сынатмасылар деп ойлайым. Бик зор рахмат. Ойынымыз алға даба давам етейік. Сұлдан оңға 16-шы сан 4 қарифтан тұрған сөз. Еш сыйыр. Елнара ханым? Тана. Тана әлбәтті. Қарағыз әлі, Тана бірәріні біз аулағаш сыйыр бола бетінде шындан да сыйыр соға білесіз ме? Әйе, мен кішкенеден ауылда Дәуәни белән яшәдем инде. Анда безнең сыйыр да бар, кәҗә дә бар, сарыклар да барысы да бар. Сыйыр да савадырым, кәҗә дә савадырым. Хәтта. Дәуәнием өйрәтте. Минем Дәуәниемә менә әле дә исән сау, 90 яшь. Аңа зур сәламнәремне җиткезәсем килә. Башватқыш тапшыруын қарап отыр инде ул. Карый, минем өчен җан атып тора. Дәуәниемә минем бик зур сәлам. Дәуәнигә зур сәлам! Үстан асқа 15-ші саан 2 хәрефтан тұрған сөз болыр. Татар халық мәқәле. Анда бір сөз түшіп қалған. Бұл сөзді білірге керек. Иртеге қалған нәрсәк иртеден қошқан мал дейлер? Іш. Сіз басмадығы шул түймеге, әнәс ең біріші түймеге басқан ешмау көр әнәс сізден сұраға тұру келейінді. Жауабы? Іш. Іш әлбәтті! Хаман іш болмас. Әнәс, спорт білән шойғана біз дейдігіз, yüzә біз дейдігіз, бірәріне жырлап бермәсіз мекен? Мен саңа тияғына келгенде өзім бегі ялшан кішінде. Шоңа көрем мен бүгін кішкенеден бірінші класстан берлі бірге оқу өскен. Егетін шақырдым достымны. Бірге біз ветеринария академиясын бірге бітірдік, тәмінладық, бірге туайтырақта тұрдық. Ол да болса Ирек Хаким Оллин. Аны шақырып алабыз, башватқыш майдан шығына. Орша якларында туып үскән Гөләра Шарипованың иң матур шигырьләрен инде тәкъдим итеп китәсем килә. Тормыш авыр дип зарланабыз. Кем күргән соң мондый тормышны? Тәмле ашап, матур киенәбез. Әллә шушы начар тормышмы? Өйләребез җылы, газ ягабыз. Уты, суы кергән. Ни кирәк? Автобусны хәтта туктаттылар. Машинасыз кеше бик сирәк. Кер юмыйбыз автоматка гына, тапшырдык без шушы эшне дә. Мультиварка, микроволновкалар эшләп тора һәрбер кешедә. Алтын көмеш, затлы туннар өстә. Ә үзебез һаман туймыйбыз. Дөньялары бигрәк авыр диеп, bir Ходайдан ярдәм сорыйбыз. Ялгышабыз. Тормыш бик тә әйбәт. Начарланды хәзер үзебез. Булганына без канәгать түгел. Гел яхшыдагына күзебез. Булганына шөкер итик дуслар. Мал артыннан кумыйк, тын алыйк. Элек кеше ничек яшәгән дип, бераз гына әйдә, уйланыйк. Канәгать һәм рәхәт яшәделәр. Дус һәм тату идер кешеләр. Булганына шөкер итә белеп, сабыр гына дөнья көттеләр. Үй тутырып үсте бала чага, сагынмыймы моны кайсыбыз? Арттырмыймын әле хәерче дип. Хәзер инде бала тапмыйбыз. Мишкә якты көнгә ничә тапкыр. Авыр дип сыкрап дәшмәдек. Бер киемне кидек. Ничә еллар. Зарланмадык. Җырлап яшәдек. Машина да кирәкмәде элек. Җыяу йөрде халык, үлмәде. Бүгенгедәй рәхәт тормышны ул төшендә дә хәтта күрмәде. Тормыш авыр дибез. Зарланабыз. Зарланырга бармы сәбәбе?
бар да жите, хәтта артып ките. Туктагачтын тормыш сәгате. Бик зур рәхмәт. Афарин Дирек Хакимуллинга һәм әлбәттә менә шушы матур шигыре белән ул Әнәс дустыбызга бер бал алып килә. Алга барабыз. Сулдан уңга 19-нчы сан 5 хәрефтән торган сүз. Тагын бер мәкаль. Анда шулай ук бер сүз җитми. Пумаладан куак булган, сәнәктән нәрсә булган дибез? Бер җавап. Көрәк. Көрәк бер бал үзеңә. Üstten aska 10-нчы сан 3 хәрефтән торган сүз. Көдрөкле сарык. Илнар? Кой. Кой дип йөртлә валла. Әлбәттә дөрес, бер бал сиңа. Шуша куйдан шашлыклар әзерләп җибәрәсез инде өйләрегездә. Гомумән гаилә хәлегез ничегрәк сезнең? Мин кияүдә. Аха. 3 балабыз бар, 2 улым бар, 1 кызым бар. Аларга да сәлам әйтсәң яра. Сәлам әйтсәгез ярый, әлбәттә. Алар нәрсәләр белән шөгыльләнәләр соң? 2 улым да минем вольный борьба белән шөгыльләнәләр. Көрәш белән булып чыга инде бу. Әйе, кызым йөзүгә дә җыри, биюгә дә җыри. Аларга барысына да зур-зур сәламнарымны җиткезәм. Кызларга, җегетләргә сәламнарны җиткереп калабыз. Илнар? Тормыш шәшәгем Миләүшә белән бер кыз үстереп ятабыз. Хәләҗә Фәтем шафкат туташы булып эшли. Аларга бик күп сәламнар, кызым Әминәгә. Тормыш шәшәгем дип бит, ә? Миләүшә шәшәгенә тормыш шәшәгем дип әйтмәй, тагын кем дип әйтәсең инде? Миләүшәгә, гомумән балаларга, кызларга, җегетләргә, барчасына башваткыч тапшыруыннан, кызлардан, җегетләрдән сәлам җибәреп калыйк әле. Üstten aska 9-нчы сан 8 хәрефтән торган сүз. Шәриф Камалның Матур туганда романында Садык бай хезмәтчесе Галләметдингә нинди токымлы сыер ышандыра? Хылмагор. Хылмагор, әлбәттә. Җавап дөрес, бер бал үзегезгә. Ни өчен менә шушы ветеринария юнәлешен сайларга булдыгыз? Ялгышмасам, сез Хәләҗевтегез белән дә шушы тирәдә танышкансыз бит әле. Хәләҗевтегез дә ветеринар дип беләм. Әйе, мин аны сайладым инде шул авылда туып үскәнгә. Сез сайладыгыз? Әйе. Аны түгел ветеринар академиясеннән. Мин бит бөтенләй икенче уйлап торам. Юк. Шуңа күрә фикерегезне тәгаен әйтегез. Әйе, мин анда бардым, минем инде авылда туып үстем. Әйткәнемчә инде, минем әтием дә шушы ветеринар академиясын тамамлады, шушы оешмада бик күп еллар эшләде. Анда инде укырга кергәч, шунда бер группада укыдык. Һәм үзегез сайладыгыз? Юк, ул мине сайлады инде. Шулай булып чыга инде, әйме? Мин алай кыз бала буларак алай сайламадым инде. Ну ярар. Иң мөһиме танышкансыз, иң мөһиме кавышкансыз һәм шушы менә бер юнәлештә бер профессия вәкилләре булып матур итеп яшәп ятасыз. Бүгенге көндә дә. Алга таба да шулай матур яшәгез, Алла бирсә. Рәхмәт. 12-нчы сан сулдан уңга 5 хәрефтән торган сүз. Шундый әйтем бар. Булыр ат тайдан билгеле, булыр сыер нәрсәдән билгеле? Илнар? Бузау. Бузаудан билгеле, әлбәттә. Монда инде барысы да аермачык күренеп тора, бер бал. Яхшы үрчем алыр өчен дә нәрсә эшләргә кирәк? Менә бузаулар күп булсын өчен бит әле. Тагын да зур-зур эшләр башкарырга кирәк. Бузау алу өчен иң беренче чиратта мин шул өлкәдә эшләгәч үземнекен мактыйсы килә инде. Ул дөресе дә шулай, мактау гына түгел, үземнеккә булган ясамарлыкландырырга кирәк хайванны. Әйтеп үткәнемчә, үзенә тикшертеп булмый, нигә уртылып икән, безнең үзебезнең продукция тикшертелгән. Даими тикшертеп торабыз безнең лабораториядә. Шулай ук безнең бүгенге көндә эшләп килә. Biz işleybiz, seksirинный семья деп атала. Безгә хозяйстволар заказ бирә. Без шуларны заказ әйтәбез. Ул сексиринный деп әйткәннән, ул орлыкны айыру. Әгәр дә эшмәкәрләргә кирәк икән, тана бузау, күбесенчә тана бузау сорыйлар. Хәтта шулай да булаймы? Әйе, шул. Айырым тана, айырым үгез. Әйе, шундый ара заказ бирәбез. И үгезләр буенча инде үгез
үгіз туатырған. Яры бик тә яхшы. Менә бит нинди нәтиҗәләргә ирешкәнсез бүгенге көндә. Әле алга таба әллә нәрсәләр килеп чыгар. Мосы турында инде белешеп торырга булсын безгә. Без уеныбызны алга таба дәвам итик. Сулданымга 14нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Сезгә бер мәкаль әйтәм, анда бер сүзне табарга кирәк булыр. 8 сыер асраганчы нинди сыер асра диләр? Әнәс? Симез. Симез сыер булса әйбәт инде әлбәттә. Җавап дөрес. Сулданыңга 17нче сан 4 хәреф. Һаваның зур өлешен тәшкил итә һәм үсемлекләр азыклану өчен төп чыганак булып торган иссез, төссез газ. Азот. Азот әлбәттә. Азот дигәннән инде безнең орлыкны алгач тикшерү үткәрәбез. Әгәр дә безнең орлык яхшы дип табабыз икән, әйтеп үткәнемчә безнең туңдыру лабораториясе бар. Орлыкны туңдырганнан соң ул безнең бара постепенный заморозка дип аталган дөрес әйткәндә. Төшерелә безнең 140 градуска минус. Шушы аппарат ярдәмендә, анда шул азот ярдәмендә. И безнең аннан соң орлык саклана инде азотта. Азотта 196 градуста безнең азотта орлык саклана. 196 градуска чаклы бит, онда бер зыян килмейме соң, шул чаклы соклылар? Юк, туңдырсаң дөрес иттереп. Ул үзенең сыйфатын саклый. Шул оптималь температурада саклана. Күчәбез чираттагы сорауга өстән аска 18нче сан 4 хәрефтән торган сүз. Жылы абзар эчендә бер ат яки сыер өчен киртә яки бура белән бүлеп алынган урын. Аран. Аран һәм 1 балл сезгә. Шул шатлыктан синнән дә берәр музыканы номер тыңлап узыйк әле. Мин үзем сәнгать белән артык мавыкмыйм. Шуның өчен инде үзем өчен җырларга Сәгъдиев, Милис абыйны алып килдем. Так. Баянда Ринат абый, Ринат Гыйлметдинов, чакырыйк әле үзләрен мәйдан уртасына. Süyem gül sine, süyem bile sine, manzarlarımdan küyem şol inde, manzarlarımdan küyem şol inde, gülkeyim bağırım, nişlim sağında. Manzarlarımdan küyem şul inde, gülkeyim bağırım, nişlim sağında. İrtemin oylayım, kiştemin oylayım, görsem özüne, kiştemin koymayım, görsem özüne, kiştemin koymayım, irke baladay, kilçi kil oynayım. Kil bağırım, kil şekerleşik, al çiçeklerden ilham izleşik, al çiçeklerden ilham izleşik, kalabalıklar kebek, gür gürleşik.
böceklerden ilham izleşik, bılbıllar kebek gür gür gürleşik, bılbıllar kebek gür gür gürleşik. Aferin Melisa Bey. Matur jırığınız üçün bek rahmet. Haminde şuşu matur jır İlnar Dusqa bir bal alıp geldi. Hürmetli kızlar, yigitler, iqtibar etseniz, başvatqışның biz ahırgı sorağına kelip jettik. Şuna göre sorağını yangıratam. 20-ci son suldan onga 3 harften gana turgan söz. Tabılığı pek de ikili bulgan eybir turunda şunda eytim var. Pişen kibeninden nerse izlevdiler ali? İne. İne izlevdiler. Elbette cevap düşünmektedirimiz. Bir rolunu taşırarız sizge. Nihayet biz başvatqışını şişip de bitirdik. Qaysı oyunçının köp mü bal jığanın yığılan etip gitem. 7 bal iyesi Gülnara İslamova. 8 bal iyesi İlnar Safin. Heminde bugünkü başvatqış tapşırının jingişisi 12 bal iyesi Enes Salahiddinov. Nakta şuşu mezgilde başvatqışның ең рәхәт mezgillerine kelip jettik biz. Ул да bulsa бүләк тапшыру mezgillәре. Шуның өчен сезне бүләк киштәсе янына чакырып алам. Гөлнара ханым, рәхмәт итегез. Аттырып җибәрдек. Шар безнең килеп төшәчәк хәзер 6-нчы санга. Тәмлек кахвалар ишкән чагында başvatqыш тапшыруын bir искә алып утырырсыз. Ярыймы? Тапшырабыз бүләкне сезгә. Минем зур рәхмәтләремне әйтәсем килә безнең оешмабызга. Шушында безне әзерләп җибәргән өчен, барлык үземнең хезмәттәшләремә, мине җанатып торган өчен минем өчен, үземнең гаиләмә, инде әлбәттә ирем Русланга, улларым Әмир белән Маратка, кызым Сәфиягә, әнием әтиемгә шулай ук зур сәламнәремне җиткезәм. İlnar Dus, bu şarrı kütüp tura sizne. Rəxim itigiz bölək keçdəsi yana. Şar mənib gitdi. Həm ol indi əlbəttə İlnar mənə şuşa bölək ilək seyrar emiğa deyip turgan 8-ci nomerli son astındağı böləkni mənə şuşa tırmış şəşkəm deyip turgan Milevşəyə alıp qaytıb bölək itəşək böləkni biz senin qollarga tapşırabız. Rəxim et. Rahmat. Мен инде сәламнәремне Теләче районы Теләҗе авылында яшәп ятучы әтием белән әниемә, әбиемә, бер туган абыем гаиләсенә бик күп кайнар сәламнәр. Балташ районында Күшкетбаш авылында яшәп ятучы бабай белән әбигә бик күп сәламнәр җибәреп калам. Siz инде уеныбызның җиңүчесе һәм җиңүче буларак менә шушы үз пешергеч синең кулларга менә бу кичле алкышлар арасында тапшырыла. Әйдә кабул ит. Але. Başvatqış oyununun qagidələri boyunca biz təqdim etəbiz super oyun. Yox, indi sizə bek zor rəhmət. İstəlikə qaldı бүләк. Demək, Şu бүләк qalsın, baş tartam. İxtiyarınız əlbəttə, biz birini də ayta almayız. Oyunun җиңүчесе siz, бүләк sizdən qollarga, һәm bu kişli alqışlar da sizgə. Зур рәхмәтне белдерәсем килә үзебезнең коллективка, үзебезнең җитәкчебезгә. Шушы тамашачыга безне җибәргән өчен аларга бик зур рәхмәт оештырып, шулай ук рәхмәтләрне әйтәсем килә беренче көндәшләремә. Аларга бик зур рәхмәт. Сәламнәргә килгәндә инде Борнак авылында яшәп ятучы әнием Рашидәгә сәлам әйтәсем килә бик зур. Биектауда яшәп ятучы Фәридә апа белән Рәшит абыйга, һәм дә ки үземнең туганнарга, дусларга, коллегаларыма бик зур сәлам. Мөхтәрәм тамашачылар, бүгенгә уен тәмам. Başvatqышта қонақта Татарстан Авыл хуҗалыгы министрлыгының элита баш нәсел хуҗалыгы коллективы булды. Үршемнәре күп булсын, мал туарлары сау-сәламәт булсын, тирлекчелек тармагы тагын да алга китсен дигән бик тә матур һәм изге теләкләр белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз.